Мәдия мәдрәсәсен төзекләндерү. Узган ел төп бинаны яңарттылар, башкаларында эш дәвам итә. Алар шаһитлек торалар, аларны һәр вакыт укырга кирәк. Без имтихан вакытына туры килдек. Кичке бүлектә укучы 4нче курс шәкертләренең белемнәрен сыныйлар. Мәдрәсә шулай төрле буыннарны берләштерүче үзәктә әле. Хатыным Алина белән икебез дә Мөхәммәдиягә укырга килергә булдык. Монда хидмәтле ниләр, гыйлем менә 4 ел эчендә без 4 ел дәврендә без укыдык, гыйлем алдык. Гыйлемне алу гына түгел. Аны иң мөһиме тапшырырга кирәк. Безнең арабызда өлкәннәр дә булды, өлкән апалар да, яшьрәкләр дә булды инде. Хәзрәтләребез бик төпле, шундый күп гыйлем бирәләр безгә, галимнәр, алар безнең һәрбер фәнебезне яратып, төпле итеп өйрәндек. Монда хәзер 1200 студент белем ала. Көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләре бар, ә укучылары бөтен Россиядән җыела. Мөхәммәдия мәдрәсәсенә 1901 елда шушы таш бина нигез салынды һәм бу татарлар арасында шуның кадәр зур казанышларга иреште, ягъни бер юлы 1000дән артык укучы укыды. Һәм инде ул татарларны берләштерүче мәркәз булып торды. Һәм күрәбез хәзерге көндә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә без шушы әүвәлге шушы дәрәҗәсенә кайтарырга тырышабыз. Мөхәммәдия мәдрәсәсен 2020 елда төзекләндерә башладылар. Аның төп бинасы һәм 20 гасыр башында аңа кушылган Сәгыйть мәдрәсәсе аяныч хәлдә иде. Ике бинада тулысынча яңартылды. Эшләр ничек башкарылганын узган ел президент Рөстәм Миңнеханов үзе карады. Уку бүлмәләре, 2 лингофон кабинеты, анда махсус кулакчыннар ярдәмендә Коръән, гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнәләр. Бүлмәләрдә яңара, җиһазлар да башка. Беренчедән бу инде тарихи бина. Монда үзенең бер теге иске рухы бар аның. Шул сизелә. Икенчедән әлбәттә монда инде җиһазлау ягыннан бу инде әлбәттә бу күпкә алга киткән инде. Мәдрәсә дөньяви дини тел белеме бирә. Үз укыту программасы, стандартлары бар. Абдулла Тукайдагы шикел укыдым мәдрәсәдә, аңламадым бер нәрсәдә дип түгел, бәлкем монда безнең хәзерге вакытта шушындый дәрәҗәгә җиттек, безнең укырга керер алдыннан имтихан бирәләр. Имтихан кергәндә бер урынга 2 кеше укырга керергә тели. Һәм инде бу күрсәтә уку йортының дәрәҗәсен. Хәзер мәдрәсә комплексында яңарту эшләре дәвам итә, тулайтрак һәм административ бинаны төзекләндерәләр. Төзекләндерү эшләре алар мәдрәсәне тагын да зурайтырга һәм дә инде киң колач белән тагын да киңрәк җәмгыятькә хезмәт итәргә мөмкинчелек тудыра. Барлык эшләр әлеге урынның архитектурасына һәм тарихи әһәмиятенә туры китереп алып барыла. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.